Мәктәп укучылары яшьләр арасында илебезнең данлы үткәненә кызыксыну уяту, ата-бабаларыбызның ынтылып барган батырлыкларын искә төшерү тарихи диктантның төп максаты иде. 3 сентябрь көнне район үзәк мәктәпләрендә 2-нче бөек ватан сугышы чараларына багышланган халыкара тарихи җиңү диктанты дигән чара үткәрелә. Анда мәктәп укучылары, укытучылар, әти-әниләр җиңү диктанты да бик теләп катнашалар. Гимназия базасында диктант 2 кабинетта оештырылды. Берсендә укучылар, икенчесендә укытучылар тарих буенча белемнәрен сынадылар. Лицейда укучылар, укытучылар, әти-әниләр бер аудиторияда җыелып тест үттеләр. Төрле диктантлар язуда катнашучы Эльвира Гәрәева халыкара тарихи диктант язуда беренче тапкыр. Халыкара җиңү диктантында беренче тапкыр үземне сынап карадым. Дөресен генә әйткәндә, инде мәктәп елларында тарих фәнен искә төшерергә кирәк булды. Кайбер сораулар катлаулырак сыман тоелды. Безнең инде төрле контингентка юнәлтелгән әлеге диктант укучылар белән әти-әниләр дә катнашты. Ләкин шулайда үземнең җавапларым дөрестер дигән шанышта калам. Диктант язу өчен алдан махсус сайтта регистрация узу зарур иде. Чөнки язма эшнең нәтиҗәләре белән кеше шәхси кабинетыннан кирип таныша ала. Бу чарада беркемгә дә 5-ле дә 2-ле дә куелмый. Монда бары тик тарих фәне буенча белемеңне тикшереп карый аласың. Наилә Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.